Эфирда үзенең хакыйкать яктылыгы исемле тапшыруы белән Ант таулары авазы радиосы. Исәнмесез, кадерле дуслар. Без сезне кешелек тарихының иң бийек вакыйгасы белән танышырга чакырабыз. Бу вакыйга Аллаһыбыз Гайса Мәсихнең җирдәге тормышы. Гайса үзенең хезмәтен башлагач кешеләргә җиргә ни өчен килүен сөйли. Кешеләрне гөнаһларыннан йолып алу өчен үләчәген, аннан соң 3 көн үткәч терелтеп торгызылачагын әйтә. Үзенең Алла икәнен исбатлау өчен бик күп мөгъҗизалар күрсәтә. Гайсаның тормышы турында тулырак итеп Инҗил китабы сөйли. Хәзер сез бу гаҗәеп вакыйгаларның бер кечкенә өлешен ишетерсез. Кояш инде Галилей калкулыклары артына батканнан соң да меңнәгән кешеләр аның Алла патшалыгы турында өйрәтүен тыңлауларын дәвам иттеләр. Ustaz, халыкны тарат, якын тирәдәге утарларга, авылларга барып, үзләренә ризык эзләсеннәр. Монда бит кеше йөрми торган урын. Аларга ашарга сез бирегез. Безнең 5 икмәк тә 2 балык кына бит. Гайса халыкны 50-шәр кеше итеп төркемнәргә бүләргә кушты. Аннан дуга кылды. Шушы икмәкне биргән Аллаһ Тәгаләгә, бар галәмнең хуҗасына шөкранә кылам. Гайса икмәкне һәм балыкларны сындырып, кәрзиннәрне тутырды. Әле хатын кызларны һәм балаларны санамыйча шулар белән 5000 кешене туйган шашаттылар. Бу мөгъҗиза! Бу мөгъҗиза! Гаҗәеп хәл. Шәкертләре әле калган кисәкләр белән генә дә 12 кәрзинне тутырдылар. Bir vaqt dua qilgandan so'ng Гайса шәкертләреннән сорады. Халык мине кем дип белә? Барысы исменнән Питер җавап бирде. Кемдер шумдыручы Яхья ди. Башкалары исә Ильяс. Ә кайберләре борынгы пәйгамбәрләрнең берсе терелгән диләр. Ә сез мине кем дип беләсез? Син Алланың Мәсихе. Бу турыда сөйләмәгез. Адам улы газап шигәргә, кире кагылырга, үтерелергә һәм 3нче көнне терелеп торырга тиеш. Гайса агач хашка кадакланып үләсен әйтте. Ләкин 3 көннән соң тереләчәгенә вәгъдә бирде. Тик шәкертләре аны аңламадылар. Я, кем минем белән бара? Мин барырмын, ustaz. Ләкин башта гаиләм белән саубуллашырга рөхсәт ит. Җир сөргәндә артына борылып караган кеше Алла патшалыгы өчен ышанычлы түгел. Миңа яручы кеше үз-үзеннән баш тартсын. Һәр көн үзенең хашын алып миңа ярсын. Чөнки кем тормышын сакларга тели, аны югалтыр. Ә кем тормышын минем хакка югалта, аны саклап калыр. Үзен һәлак итә икән, бөтен дөньяны үзенә китүдән кешегә ни файда? Тақваларга караңгыда Худайдан якты төшә. Аллаһыга өметләнгәч, гаделләр сөенешә. Худайны яратучының нәселе җирдә куәтле. Fatiha'lı, Uzeda sağadetli,
Xudayны yaratuşının nesli jirde kuvvetli, buını da Fatihalı, özü de saadetli. Sözden korkmay, Allah'a ışanğanda bir qayşanda bıyıqmay, Xudayны yaratuşının nesli jirde kuvvetli, buını da Fatihalı, özü de saadetli. Xudayны yaratuşının nesli jirde kuvvetli, buını da Fatihalı, özü de saadetli. Xudayны yaratuşının nesli jirde kuvvetli, buını da Fatihalı, özü de saadetli. İncil'de yazılgan bu vakıganı tınlap, Gaysani birəvlərinin şumduruşı Yaxya, birəvlərinin İlyas, birəvlərinin Peyğəmbər dip sanavlarını bildik. İşitkənigizcə, Gaysani şəxsən bilüşlər onun Allah'ı Məsih'i bulğuna ışanğanlar. Sin onu kim dip tanıysan? Əgər sin sağıqtırışı, ölgənlərini tiriltip tırğızışı, gajayip mucizalar buldurışı kişini öz tırmışında şıratsan, sin onu kim dip tanır idin? Әлбет Гайсада günahlarını kişiru hakimligi de bulgan. Bilesingmi? Gümrü gariplikte ötken kişiga Gaysa günahların kişirildi degeç, Yahud din ehilleri aşularından dirilerine sıyışa almaganlar. Çünkü bunu bari bir Allah'ına işli aluun bilgenler alar. Gaysa onlardan bulay dip sıragan. Nerse dip eytu kişiga jingilirek? Günahların kişirildi deyip mi? Elle turda yürü deyip mi? Şundan soň ol tege kişige turda yürü deyip buyurgan. Garip şol mizgilde savuqqan hem turup baskan. Sin Gaysadan gayrı ir kişi qatnaşından başka dünyaga kelgen birer zatını bilesingmi? Hatta yasalma ırlıklandırуда da ir kişinin ırlığı kullanıla. Gıfetli kızga izgi ruh iňüden tugan birden bir zat Gaysa Mesih. Bu rewişli tugan hatta birgine peygamber de yok. Hem peygamberlerinin birsigine de özün Allah dip de, kutkaruşy dip de beyan etmegen. Hem nihayet onun tiriltip tırgızılıuna da 500'ge yakın delillik var. Gaysa Mesih'nin turmuşy hem hizmeti turunda söylewşi dokumentlar da Napoleon Bonaparte turundağı dokumentlarga qaraganda 200 tapqır artıqraq. Hikmet isbatlauda tugil, hikmet her kimning şahsen imanında. Gaysa hazır deysen, demek sen de onu şahsen bile alasın. Ol bulay dey. Min yol, hakikat hem turmuş. Her kim ata yanına barı minim aşağına kile ala. Min senin bu yolunu tabuğunu tilim. Ol yolunu tapsan, hakikatini tabarsın, мәңгілік тұрмышқа ия болырсың.
Гайса турында Инҗил китабын үз телеңдә, татар телендә уку мөмкинлеге бар. Әгәр синең ул китабың булмаса, безгә түбәндәге адрес буенча мөрәҗәгать итә аласың. Русия, Татарстан Республикасы, индекс 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Без сиңа ул китапны бушлай җибәрә алабыз. Синең тагын бер уникаль мөмкинлегең бар. Бүген бер үзеген тыңлаган Гайса Нәфис фильменең видеокассетасын без сиңа бушлай җибәрә алабыз. Адресны тагын бер тапкыр кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, индекс 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Һәм әлбәттә үзегезнең почта адресыгызны күрсәтергә онытмагыз. Тагын бер атнадан шушы ук вакытта радио дулкыннарда очрашканга кадәр сау булыгыз. Иминлек сезгә. Allah bizga söylab